Исәнмесез, саумысыз, яраткан тамашачыбыз. Сезнең белән мин Илвина. Бүгенге тапшыруда Зәйнәп Фәрхетдинова һәм Зөфәр Билалов оригиналь пилмәннәр бөгәләр. Илшат Сафин имтихан бирә алмаган. Салават Хәйрия ярышын үткәрәчәк. Фәридә Алсу дуэты Прибалтика якларына барырга җыеналар. Булар һәм башка яңалыклар киләсе сәгатьтә. Эфирда шоу-биз тапшыруы һәм без башлыйбыз. Зәйнәп Фәрхетдинова һәм Зөфәр Билалов пилмән бүгү флешмобында катнашканнар. Әйтергә кирәк, бу Рәсәй күләмендәге шара гына түгел, дөньяның 11 иле 57 шәһәре флешмобта катнашкан. Казанда узган флешмобны Айдар Садыков оештырган. Пилмәннәр ясап, җырлар җырлап, шигырьләр укып, бик күңел итеп вакыт үткәрдек дип сөйләде Зәйнәп ханым. Калган төбәкләрдә кем күбрәк пилмән ясар икән дип ярышсалар, безнең башкалыбызда иң мөһиме милли костюмнар киеп, оригиналь пилмәннәр бүгү булган. Җырлы-моңлы парның иҗади яңалыкларына килгәндә, алар 15 февральдә гастрольләр белән Башкортстан якларына чыгып китәчәкләр. Без аларга уңышлар теләп калабыз. Җырчыларга гадәттәгечә чыгыштан соң чәчәк бәйләмнәре бүләк итәләр. Ә менә Айдар Галимов үзенең концертларында үзенчәлекле акция үткәрә. Аңа чәчәк бәйләмнәре урынына балалар өчен уенчыклар бүләк итәргә кирәк. Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисты бала чакка шунда дип уйламагыз. Бу акция белән ул балалар йортындагы сабыйларга ярдәм итәргә тели. Тамашачылар бик актив бу акцияны кабул иттеләр. Һәм күптән түгел җырчы Башкортстан Республикасының Миякә районындагы Акбузат балалар бакчасына җыелган уенчыкларны илтеп бирде. Айдар Галимовның гастрольләре дәвам итә. Сез дә балаларга ярдәм итәргә теләсәгез, җырчының концертларына барып уенчыклар бүләк итегез. Искән җилдәй гомер үтә көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма. Яшибез әле тынмагына. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Фәридә Алсу дуэты февраль айында сәяхәткә җыеналар. Гүзәл ханымнарга Рәсәйнең төрле төбәкләрендә булырга туры килгән. Ә менә Прибалтика якларында аларның әле булганнары юк. Җырчылар тиздән Эстония татарлары белән очрашачаклар. Әлеге вакытта Фәридә Алсу дуэты виза эшләре белән мәшг итәләр. Безнең команда гүзәл ханымнарыбызга уңышлар тели һәм исән-сау йөреп кайтыгыз дигән теләктә кала. Yollarına aşığım ele, akıncılar bu
Татар җыры фестивалендә ел ачышы номинациясендә җиңү яулаган Илшат Сафин сессиясын ябып йөри. Әмма яхшы нәтиҗәләр белән мактана алмый. Җырчы егет экономика фәне буенча соңгы имтиханын бирә алмаган. Сәбәбе дә билгеле, Илшат әзерләнмәгән. Әлеге вакытта яшь башкаручы тырыша-тырмаша экономика фәнен үзләштерә. Уңышлар сиңа, Илшат! Yazlar җитсә яшелгә, күмелә синең ярлар. Бер ям өстәп шул ярларга, ошалар карлыгачлар. Агыйделнең буйлары, шаулап ага сулары. Шул якыларга синең янга алып бара уйларым. Татар эстрадасының мэтры Салават Фәтхетдинов автоспорт белән кызыксынуы бер кеше өчен дә сер түгел. Баксаң, җырчы үзенең хәйрия ярышларында үткәрә. Быел февраль азагында ярышчалыда 20 еллык юбилейга багышланган Кубок Салаваты дип исемләнгән автоярышлар узачак. Салават бу ярышларда үзе катнашмаячак, бары тик җиңүчене кубок белән бүләкләячәк. Автоярышка бушлай керергә мөмкин. Иң мөһиме җылырак киенергә һәм үзегез белән тормышта җылы чәй алырга. Автоярышларга рәхим итегез. Üstəlidə yalğız şınaya, şəyi sıvanıb bitkən. Yalğız şəyinin də təmi yox, işinədim sinisiz yirkən. Günlərim şulay uzarmagil, seni günə kütüb. Yalğızım üstəl yanımda, sıvınğan şeylər işib. Тиздән эстрадабызның гүзәл җырчысы күптән түгел әни булган Алина Даутованың «Минем бәхеткә туган» дип исемләнгән беренче альбомы дөнья күрәчәк. Беренче фаразлар буенча альбомны март башларында тәкъдим итәчәкләр. Әлегә Алина бар күңеле белән гаилә тормышына чумган. Сирәк кенә концертларда чыгыш ясыйм, әлегә минем өчен иң мөһиме гаиләм, балам белән булу. Минем аның беренче елмаюын, беренче адымнарын күрәсем килә дип сөйләде Алина. Başka yaşı bilirge Kirek misin desin, kirek misin Kirek mevim bilem özümde Tigi yüreknen işi giredi misin Senden başka yaşı bilirge Tigi yüreknen işi giredi misin Киләсе яңалык эстрадабызның яшь башкаручысы Айгөл Рәхимова турында. Безнең официаль сайтыбызга төрле хатлар килә. Шулар арасында Айгөл Рәхимова кая югалды дигән эчтәлекле хатлар да булды. Шул сәбәпле шоу-без тапшыруының командасы Айгөл белән элемтәгә керергә булды. Шәхси тормышын гел-сер итеп саклаган җырчы бары тик ТМТV каналы өчен үзенең тормышына бераз пәрдәләр ачты. Баксаң, җырчы кыз октябрьдан ук никахка әзерләнеп йөргән. Никах декабрь ayında узырга тиеш булган, ләкин мәхәббәте аркасында барлык дөньясын уныткан Айгөлнең хыяллары шәл-перәмә килә. Кызның сүзләре буенча, әлеге вакыйга аның күңеленә яра салып, зур эзләр калдырган. Әлеге вакытта җырчы психологка йөри. Тулы әңгәмәне сез тиздән безнең ВКонтакте сайтында күрә алачаксыз. Яңалыкларыбызны күзәтеп барыгыз. Салама мине Сагышларга китәм диеп кабатлап язмышыбыз
Ортақ біздің yazmışımız Bulmay alda yazmışını Bulmay alda Kitem diye qabatlama Yüreğimine yaralama Kuresini bit nişlesem de Yürekке uğuklar kodalar Yürekке uğuklar kodalar Biz гадәттәгечә сезгә яңа клиплар тәкъдим итәбез. Бүген сезнең экраннарда яңа клипы белән Гүзәл Әхмәтова. Каршы алыгыз. Yüreğime davalarını singene bir tabasın Sağıştan sulsa küngelim Qabat pışkın sallasın Xuday yazsın süyüllerden Məngi birge yanarga Əldə seni var Yüreğimini sağıştan davalarga Xuday yazsın süyüllerden Məngi birge yanarga Əldə seni var Yüreğimini sağıştan davalarga Siyem diyen sözün bilen Şanға жылы biresin Xuday birgen bəxti bizge Gözler diye görmesin Xuday yazsın süyülerden Məngi birge yanarga Əldə seni var Yüreğimini sağıştan davalarga İlham olup hislerinden Şerlin мұңлы жырларым İkеу бірге жетекләшіп Өтсін ғұмыр юлларым Құдай yazsın süyülерден Мәңгі бірге yanarга Əldə seni var Yüreğimini sağıştan davalarga Xuday yazsın süyüllerden Məngi birge yanarga Əldə seni var Yüreğimini sağıştan davalarga Xuday yazsın süyüllerden Məngi birge yanarga Əldə seni var Yüreğimini sağıştan davalarga Əldə seni var Yüreğimini sağıştan davalarga Əldə seni var Yüreğimini sağıştan davalarga Гыйнвар азагында Unix концертлар залында балалы солянка узды. Шоу-біз тапшырының командасы бу вакыйгадан читтә кала алмады. Алма алмагаштан ерак төшәме?
Киләсе репортаж ачыклар. Игътибар экраннарга. Сәлам дуслар. Бу малайның исеме Айрат, фамилиясе Закиров. Бу Рөстәм абый Закировның малае. Бүген без сезнең белән балалы салянкада кунакта. Йылдызлы чыгышлар, төрле әңгәмәләр. Һәм инде бу тапшыруда безнең тамашачылар йылдызларның балалары белән таныша алачаклар. Кызыклы әңгәмәләр бары тик сезнең өчен. Әйдәгез, бергәләп карыйбыз. Bu benim dost Karim İsenler. İsenmisiz. Karim, mene 2-3 yıl mene jırlarga irene indi mene Allah'a şükür birinci mertebe bugün sahneye çıktı zor sahneye. Sen uşadın mı sahnede jırlar? Uşadım. Uşadın mı? Дулкынланмадың мы? Dulkınladım. Әзрәк куркыттың инде, әйме? Әйем. Син күбрәк дулкынлангансың ахырсы менә Кәримгә караганда да. Мен дулкынландым. Karim инде молодец, матурный итеп киенгән. Бу бит инде заманча family look дип атала. Без менә балалар яклау көненә тиктергән идек бу күлмәкләрне. Һәм шунда кичкенә генә безнең шундый чыгыш булган иде. Күлмәкне кем алып бирде? Әнием. Әтиеңә кем алып бирде? Миңа күлмәкне Үзе алганмы әллә? бер алдык бит. Илдар менә карап торам да, нигә син яшел шалбар кимәдең соң? Мин белмим, малайны теге үзебез инде шундый тәрбияләнгән кәчтүм шалбар белән. Шуңа теге мода артыннан куып булмады инде. Шуңа күрә малайларны гына киендерәбез, үзебез кәчтүм шалбардан йөрибез. Кичкенә энең Айдар кая калды? Үйдә. Нишле ул сезне карарга килмәдеме? Юк. Әнигез килдеме соң? Әйе. Бу теге конкрет җавап бирә, бөтен допрос алган кебек. Син хәзер кайлардасың? Садиктамы, мәктәптәме? Садикта һәм мәктәптә. Сезнең гаиләдә эш ират. Әнигезгә ландышка авыр туры килмиме? Юк, безнең алай авыр туры килми, чөнки без аңа инде булышып торабыз, барыбыз да ничек тә көчтән килгәнчә, әзрәк хатын-кыз эзләрендә эшли алабыз. Безнең ислам менә куймаклар пешерә белә ул, савыт-саба юа белә имелем. Әле кешесен әле өйрәтеп булмый, ансы нирәк, теге мужиграк, ансы конкретнырак, ише да конкретнырак анча. Гаилә белән балалы салянкага чыгарга планда юкмы? Хатынны кыстап караганым бар, тормыш иптәшемне инде ландышны аның бик җырласым килми минем ди, ул тавышым юк дип әйтә сырады. Катгый иш әйтер, кисәк кенә әйтеп куя. Ислам, әниеңне сәхнәдә күрәсең киләме? Бергә җырлыйсың киләме? Юк. Иркә менә монда безнең әнисе белән, кызы белән менә бүген алар безнең балалы салянкада чыгыш ясыйлар. Иркә ул үзе бүген әни булып та чыга, бала булып та чыга. Бу җырны сез инде башкарганыгыз бар, ничек кабул итә менә гомумән алганда халык? Халык бик яхшы кабул итте, инде җылы кабул итте. Беләм, сезнең яшьлек хыялыгыз шулай ук артист булып җырлап китү теләге бар иде. Менә бу теләкне инде сезнең Иркәдә булдырдыгыз. Без инде кызыбыз белән гырурланабыз. Ул үзе шулай уйлады инде, без тоже шатландык инде, аның җырчы булып китүенә. Балаларга килгәндә балаларны, оныкларны карап бәхете татыймы сезгә? Или бәхет микән бу? Бәхет, Аллаһка шөкер. Карыйбыз, җинаулашып, Аллаһка шөкер. Артурның әнисе, кайнана димәк, аңа да бәби карарга туры киләме соң? Белмим, бу бәхетенә каршымы, әллә кызганычка каршымы, аңа бу бәхет татый алмады. Татымады, чөнки ул әлдә булса эшләгән кеше инде ул, балалар карап утыра алмый. Пенсиягә чыккач карыйм ди инде ул. Ул вакытта инде бәлки әле тагын булыр.
үсебеттен аның өчен бик тырышырбыз инде кайнанам өчен пенсиягә чыкканына көтеп торам, бик тырышып аңа берәр бәби алып кайтарып бирергә исәп әзгенә булышыр безгә. Айсылы, инде синдә 2 сеңелең бар. Аларны әниеңә карарга ярдәм итәсеңме? Әйе, әниләр эшкә киткәч, калам кайсы вакыт шунда алар белән. Нинди җыр башкарасыз? Тулы бәхет. Бергәләп биемисезме? Юк. Бие юк. Мин әйләнермен инде Айсылу тирәсендә 1-2 курок бирермен. Айсылуга өйрәтмәдеңме движениелар? Ул иде шундый матур бие, но кеше алдында бием ул минем бик скромный кеше. Өчен күбрәк дулкыналасың? Кызым өчен. Ул гомумән бер кайчанда сәхнәдә чыгып, бер тапкыр да бер нәрсә дә эшләгәне юк. Шуңа күрә басып торган юк аның анда. Дөрес әйткәндә, монда икеләтә дулкынлану, беренчедән үзең өчен, икенчедән балаң өчен дулкынланасың, ничегрәк булып чыгыр икән дип. Үзең генә җырлауга караганда күбрәк теге бала белән бала өчен теге дулкынланасың, ничектер тагын да зурак җавапчылык. Дулкынландыра инде, зур кешеләр янында чыгыш ясарга. Синең ничек әзерлекләр, куркмыйсыңмы, дулкынланмыйсыңмы? Әйбәт мин, әйбәт. Кичкенә әнекәшең синең өчен балет итәме? Итә. Итә? Курктыңмы, дулкынландыңмы сиңдә булса? Юк. Быел Р хәрефен өйрәнеп килдегезме инде? Аллага шөкер, быел Р хәрефе дә барайм улым. Әйтеп күрсәт. Әле ислам әйтеп күрсәт әле. Дулкынлану хисе бармысың? Барынча булмасын инде. Әле безнең булыбыз сине белми. Сәхнәдә җылап җибәрәме, килеп җибәрәме, барып аппаратураны берәр нәрсә эшләтергә куркабыз инде. Çıkkanda o şaka biydi, silkineyi, kulşabaydı, kulşaptırga idi tamaşasını. Anarga şikalatlar berip, küçten eser berip baza bitirdiler. Kadar şikat ülke kitip tıra. Biraz şikalat bereme, yok mu? Kadar şikalat taşıy şakana. Birinci tapkır sahnəyə çıqqanda siz аны әйдә чык дип чыгардыгызмы? Яисә инде үзе сезнең арттан ияреп чыктымы? Аны тыйып тора булмый. Аны тыйып тора булмый. Ул мине генә ярата, мине генә тыңлый. Түлке тәттәгенә аның. Шуңа күрә ул минем фанат. Синең кебек тик тормас ахырсы. Үтерә ул, үтерә. Куркмыйсыңмы? Күз тиюдән андый менә барбыр инде күк халык карап тора бит инде балага. Кесәсенә инде бер чеснок тыгып куям, күз тиюдән әйбәт саклый диләр. Я инде миләш, бутагы миләш агачын кесәсенә тыгып куям. Һәм инде догалар укып эшкәреп чыгарам сәхнәгә. Мондый чаралар күбрәк булсын иде. Чөнки бу менә балага да теге психологик яктан яхшы күренеш, теге халык алдына чыгып курыкмау сәләтен теге арттыру дип әйтикме соң инде. Багышлап язырткан җыр шәхсән үземнең әтәйнләремә бик зур рәхмәт әйтәсе килә авторларга, әлеге җырны тудыручы әтәйнләренә, бу инде Эльвира Сафина һәм Оскар Усманов. Аларга бик зур рәхмәт әлеге җыр өчен, әлеге хит өчен дип әйтәм. Бик зур рәхмәт гомумән әйткәндә, бик зур рәхмәт тамашачыларга безнең шайтып зурлап каршы алганнар өчен, менә һәм бүләкләр өчен. Җырларга яратасың буга, яме? Җырларга яратам. Иң яраткан җырың нинди соң? Әтәйне калды. Юкка гына әйтелми, бала күңеле диеп далада, далаларда булганда да күңел, уйда булсын ата-аналар. Ал, нәфис күңелеңә саң, минем тисеңә дигән ихлас хисләрен. Ал, сөю диңгезендә кал, көтә безне ufukta
бәхет көннәре. Җепләр мине тотмый хәзер, йолдыз булырга мин әзер. Кая телим, шунда барам, үзер калам. белән мондай менә татар концертларында беренче тапкыр чыгыш ясадык. Җәй көне кичкенә генә чыгыш булды безнең беренче тапкыр. Әмма ләкин без анда җырламадык. Бик дулкынландыргыч чыгыш булды бу. Чөнки әле бәләкәч бит әле бары тик 3 яшь кенә. Шуның өчен мин дөресен әйткәндә беренче тапкыр булай дулкынланам. Син ашадыңмы, Сәфинә? Әйе. Курыкмадыңмы? Сәфинәне алдагы көндә менә артист буларак күрәсеңме? Мин каршы киләм дип әйтә алмыйм. Үзе сайласын, улгайгач инде нинди профессия сайлар, әлбәттә инде бер нәрсәгә дә каршы килмәячәкмен. Әдиләне артист булып күрәсеңме син? Ансын үзе карар инде. Мин тикешләп әйтмим, үзе кем булырга тели, үзе сайласын үз һөнәрен. Әдилә җырчы буласың киләме әйтәлме дәрестәндә? Була. Килә түгел, уже була. Дөресен әйткәндә, мин гомумән Сәфинәне сәхнәгә иртә чыгуына бик каршы идем. Әмма ләкин үзе теләгәч инде ничектер менә чыгарга булдык. Синең тагын җырлыйсың киләме? Юк. Нигә алай икән? Нигә алай? Ничек кызым? Белмим. Минем дөресен әйткәндә, әгәр инде киләчәктә үзе теләмәсә артист булдырасы килми. Резидән инде фикер икән. Мин районның врач булуын телим. Ничек кенә булса да, Аллаһ Тәгалә бәхетен бирсен, озын гомерен бирсен. Ул мин уйлыйм, кеше нинди генә сферада эшләсә дә, әгәр акылы белән эшләсә, мотор иттереп тормыш итә ала. Алдагы көндә синең менә сәхнә белән бәйләргә теләгең бармы? Юк. Нинди планнар сер булмаса әйтәле үзгә? Аның инде хыялы сезнең менә коллегагыз буласы килә. Исламны алдагы көндә күрәм мин аны артист итеп, чөнки ул сәнгатькә бик бирелгән, рәсемнәр ясый, җырлый, бии, әле бию сәләте дә бар аның. Но ничектер ул өлкәдән үзем белеп, белгәч, тыйбрак торасым килә. Икенчерәк өлкә сайлай алмас микән дип. Әгәр инде үзенең күңелендә ята икән, нишлисең? Аңа каршы килеп булмый инде. Кем буласың килә, Ислам? Белмим. Әле уйламадыңмы? Җырчы буласың килмиме? Килә. Менә күрәсеңме, җырчы буласы килә. Мин инде бик теләмәгәндә идем артистлар булуын, честно, дөрес әйткәндә нишләптер белмим. Но менә бу Ибрахимны берничә нитеп булмады. Уговорить итеп булмады, барыбер бөтен инструментларымны алып уйный. Әле ул 3 яшь ярымда уже уйный башлаган иде. Әле бер-ике әсәрдә уйлап чыгарган, берсе әле симфонияга тарта, әле берсе шуңа күрә шулай булгач, аның таланты бар икән, өйрәтергә инде. Ибрахим, артист буласың киләме, баянда уйныйсың киләме үскәч? Әйе. Тырышасыңмы аның өчен? Да. Ибрахим, музыкаль мәктәпкә йөрергә ашыймы? Нәрсәләргә өйрәндең? Шуда таташти. Татарча суда-суданы өйрәндең? Да. Бишлеләр аласыңмы соң? Билгеләр бармы? Әйе. Безнең Ибрахим тик тормый, гел өйдә тик яткан инструментларда гел өйрәнеп бара. Мин килгәндә гастрольләрне кайтканда тагы да бер инструментта уйный инде ул. Ибрахим, быел нинди инструментта өйрәндең? Да, баян. Баянда, зур баянда уйнадыңмы? Да. Ошадымы соң? Да. Алкышладылармы сиңа?
Да, әйе. Нинди бүләкләр бирделәр? Kindle. Бу чыгыш белән сез инде канәгатьмисең? Әлбәттә канәгать. Барысы да яхшы булды. Бик зур рәхмәт шулай ук Барс медиа коллективына шушылай итеп матур кичәгә чакырганнары өчен безне киләчәктә дә чакырып торсыннар иде дип әйтәсе килә. Дөресен әйткәндә, Барс медиа компаниясе мин мактамыйм, реклама да ясамыйм. Менә шундый матур концертлар ясый. Театраль солянка дисеңме, менә гаилә белән, менә шул балалар солянка дисеңме. Бу бит, беләсезме, бу бик зур бәхет. Менә бүген артистлар белән гаиләләрен күрдек, балаларын күрдек. Рөстәм абый Закировның малае саксофонда уйнады. Кызы ничек чыгып зурлады. Нинди бәхет. Хани апаның менә аныклары. Менә һәрберсен әйтеп торырлык түгел. Шундый матур менә бер очрашу, шундый матур бер кичә үзенә бер бәйрәм. Шуңа күрә Барс медиа продюсерлык үзәге гирләсен, яшәсен һәм TMTV телеканалында менә һәрбер артистның һәрбер йолдызны күрсәтә. Бу бит инде халык эчендә күңелле һәм бик зур рәхмәт. Пока-пока. Пока-пока. Пока. Пока. Улым пока дик. Пока. Пока. Пока-пока. TMTV каналын карагыз. Бүгенгә тамам. Безнең яңалыкларны ВКонтакте официаль төркемебездә һәм Instagram аккаунтында күзәтеп барыгыз. Шушы минутта мин Эльвина сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам. Бер-берегезне саклагыз.